Ел сайын 10 ноябрьдә ил, җәмгыять һәм һәр кеше язмышында мөһим урынны биләгән Русияның полиция хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгели. Дөньяда, илдә нинди генә үзгәрешләр булмасын, полиция хезмәткәрләре дәүләт властының ныклы терәге, гражданнарның ныклы яклаучысы булып кала. Көннәребез имин, төннәрдә йокылар тыныч икән, без моның өчен көнне төнгә ялгап, бәйрәмнәрдә икләтә җаваплылык белән һәрчак сакта торучы эчке эшләр органнары хезмәткәрләренә бурычлыбыз, рәхмәтлебез. Үткән җомга көнне район мәдәният йортында эчке эшләр органнары хезмәткәрләре көненә багышланган тантаналы кичә үтте. Тамаша залы район эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре һәм ветераннары, аларның гаиләләре киң җәмәгатьчелек белән тулы иде. Эчке эшләр органнары хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән район хакимиятының эшләр белән идарә итүчесе Салават Хайдаров, район эчке эшләр бүлеге начальнигы, полиция подполковнигы Айдар Юсупов һәм эчке эшләр бүлегенең ветераннары Гамил Галиев, Флорид Латыпов котлады. Алар үз чыгышларында үрнәкле эш күрсәткән полиция хезмәткәрләрен мактап китте. Һөнәри бурычын үтәгәндә гомере өзелгән хезмәткәрләрне искә алды. Бәйрәм уңайыннан погонларга һәм аларның гаиләләренә рәхмәт сүзләрен җиткерде. Сегодня, в этот праздничный день, многие наши коллеги находятся на своем боевом посту, несут нелегкую службу по обеспечению правопорядка, охраняют покой и безопасность граждан. Где бы ни приходилось нести службу, ильичевским сотрудникам полиции их всегда отличали такие качества, как профессионализм, чувство высокой ответственности за успешное выполнение оперативно-служебных задач, мужество и героизм. В этот день я хочу выразить искреннюю и глубокую признательность нашим ветеранам. Сегодня они вносят огромный вклад в воспитание и становление молодых сотрудников, принимают активное участие в общественной жизни и деятельности отдела. Ваш опыт, верность долгу и бережное отношение к традициям для нас бесценно, и мы выражаем вам искреннюю благодарность и признательность, уважаемые ветераны. Сегодня хотелось бы выразить слова огромной благодарности и уважения родителям, женам, мужьям и детям. Все наши служебные достижения, успехи, звезды на погонах – это их заслуга, их поддержка и понимание. Спасибо вам за терпение и уют семейного очага. Выражаем огромную признательность за помощь и содействие в решении наших проблем администрации муниципального района Ильичевский район, судьям Ильичевского района, руководству прокуратуры, а также руководителям предприятий и организаций района. С праздником, уважаемые коллеги! Бәйрәм бүләксез булмый, әлбәттә. Бүгенге көндә район эчке эшләр бүлегендә 80 кеше эшли. Тантанада 58 полиция хезмәткәре сәхнәгә чакырылып, җитәкчеләр тарафыннан Башкортстан Республикасы Эчке эшләр министрлыгы һәм район хакимиятенең мактау грамоталары, рәхмәт хатлары, медальләр белән тәбрикләнде, хөрмәтләнде. Арытаба чара бәйрәм концерты белән дәвам итте. Исәмәт балалар социаль приюты нәниләре, район мәдәният йортының үзешчән артистлары белән бер рәттән погонлар үзләре дә чыгыш ясады.
Инде чакырылган чара кунагы билгеле җырчы Илшат Япаровның музыкаль күчтәнәче залда утыручы һәркемгә бәйлем бүләге булып яңгырады. Без дә әйтелгән теләкләргә кушылып, алга табада кабул иткән антыгызга тугры калып, җиңел булмаган хезмәтегезне намус белән үтәрсез. Хәвефсез тормыш әйтми итү, җинаятьләрне киметү буенча тырышлык куярсыз дип ышанып калабыз. Һәм бәйрәмегез белән котлап, сезгә һәм гаиләләрегезгә иминлек, авыр җаваплы хезмәтегездә уңышлар, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, сабырлык, бәхетле, якты тормыш телибез.